знаковым событием было и Turk Vision. Ну, я увидел замечательный, если так можно так выразиться, мусульманский рок. Потрясающий мусульманский рок, мне очень понравился. Ну, я думаю, всем присутствующим понравился. Это, ну, для меня это было откровение, честно говоря. Я бы с удовольствием еще сделал фестиваль татарского рока когда-нибудь. Вдруг у нас появится достаточно материалов для этого. Поэтому, как бы, много фестивалей хороших и разных, это замечательно. Ну, что касается фестиваля Татажи, ну, у нас были разные периоды, вы знаете, мы там одно время мы очень сильно дружили, потом мы немножко охладели друг к другу. Но вы знаете, это тоже полезно, потому что когда со стороны посмотришь на какое-то явление культурное, особенно, становишься мудрее. Теперь мы снова как бы сближаем наши позиции, потому что я считаю, что огромная заслуга как раз этого фестиваля, пусть меня другие не обижаются, но все-таки он приподнял уровень и качество татарской эстрады над тем, что было до этого. То есть по Инардан, как я говорю, мы немножко подпрыгнули над березами. Мы все время среди березок пели раньше, а тут появились новые элементы, и изобразительно-выразительные элементы, и музыкальные, и аранжировка, и костюмы, и свет. Все это дало татарской эстраде, я так считаю, новое звучание, такое современное звучание. Оно приблизило ее к молодежной аудитории, что очень важно. И самое главное, наверное, что группа компании Барс Медиа показал нам, если хотите, бизнес-модель развития татарской эстрады, которая еще предполагает не только концерт как таковой. Мин татарча сөйлим инде. Музыка белеме булмаган килеш, авылдан килеп, бер ел эчендә татар җырында катнашу һәм Алтын Барс премиясе лауреаты алу, бу минем өчен бик зур бүләк. Бу Аллаһ Тәгаләнең бүләге. Аннан инде өченче ел менә Алла боерса быел катнашам. Минем өченче ел Нурлаттан әнием килә, әнием карый. Бу минем өчен бик зур бәхет. Насып булсын киләсе елларда да күп мин язган, шулай итеп чыгыш ясарга. Барс Медиа компаниясе ул Татарстанда берәү генә артистларны матур гына иттереп, зур уровеньгә чыгара торган продюсерлык үзәге. Һәм шушы Барс Медианы тартмыйча, министрлык ягыннан да, ТНВ ягыннан да, гомумән барлык сфера ягыннан да бергә берләшеп, бергә яшәсәләр матур була. Бик зур рәхмәт. Фестивальгә килергә теләкләре бик күп. Бу тәрбияви чара дип карыйм мин, сәнгать өлкәсендә дә, үзебезнең халыкны берләштерүдә дә. Менә мин Кытайда, Австралиядә булдым, Сабантуй үткәрдем. Андагы шул хәтле аларның теләкләре зур шушы фестивальгә килеп катнашырга. Шундый зур теләк белдерәләр. Соң булса да, уң булсын дип, узган елны мин дә 2 алтын барс алдым әле. Менә Рахмаев белән матур гына без җыр җырладык. Инде мин әйтәм, мине яшьләр бик танымаслар инде, яңа туган яшьләр. Шушы Рахмаев белән җырлаганнан соң миңа яшьләр тартыла башлады. Мин хәзер яшьләрне күрешә идем. Аллаһның биргәненә шөкер, мин бик шатмын бу коллектив белән, Барс Медиа компаниясе белән эшләүемә. Без бүгенге көндә инде 98% тавышларны инде нәтиҗә чыгардык тавышларга. Без инде составның күп өлешен беләбез. Шул исәптән Раяз белән Фирдүснең быел чыгыш ясаячагын шулай беләбез. Шунлыктан бар кешеләр кайсыдыр ки, аларны әле без тәгаен белеп бетермибез. Бер-ике кеше. Калган 30 кеше инде безнең билгеле, һәм ул бик катгый сырасына саклана, һәм шушы 30 кешене без ачып салачакбыз һәм күрсәтәчәкбез бары тик 20 декабрь. Әнә шушы ачык тавыш бирү 98% билгеле булды дидегез. Менә кайсы чама кадәр ул дәвам итте? Ул дәвам итте бу атна, соңгы атна, 18 августтан шушы атна ахырына кадәр 15 атна дәвамында дәвам итте. Шушы 15 еллыкның иң популяр хитлары өчен тавыш бирү. Атна саен чыкты 10 җырчы эстрадага якын, эстрада белән кызыксынучы тамашачы хозурына. Һәм инде атна саен без сайлап алдык икешәр җиңүчене, икешәр финалистны.